Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Дәүләтова таныштырырмын. Узган атнада Саба районында мобилизация буенча Татарстан Республикасы районнары башлыкларының һәм башкарма комитет җитәкчеләренең мобилизация эшләре буенча ярдәмчеләре белән мобилизация җыены булып үтте. Мобилизация буенча семинарда район мәдәният йортында, Саба гимназиясында һәм аграр көллияттә күргәзмә шөгыльләр күрсәтелде. Аларның максаты гадәттән тыш хәлләр вакытында гражданнарны мобилизацияләү һәм эвакуацияләү эшләрен оештыруны күрсәтү иде. Цель таких сборов, во-первых, скажу, что они проходят каждый год, эти сборы такие, и являются основной своей целью, это чтобы специалисты, которые занимаются защитой населения, мобилизационной подготовкой государства к работе в условиях военного времени, они обменялись опытом, получили какие-то новые знания и освежили новые веяния, которые в этой области. И в будущем смогли в каждом муниципальном районе применять те знания, которые получены, и развивать вот эту сферу деятельности. Вроде бы она как бы незаметна. Получается, что все мы надеемся, все мы трудимся, и никто не хочет войны, но ее точно не будет, если мы будем готовы. Тыныш чорда яшәсәк тә мобилизация һәм эвакуация кагыйдәләрен онытмаска кирәк. Саба гимназиясында гражданнарны мобилизациялау пункты эшчәнлеге күрсәтелде. Хәрби комиссариат, район эчке эшләр бүлеге, гимназия укытучылары мобилизация вакытында кемнең ничек эшләргә тиешлеген күрсәтте. Шакыру буенча килгән гражданнар сорауларга җавап биргәннән соң төрле кабинетларга озатылды. Документлар белән эшләү тәртибе бик төгәл күрсәтелде. Мобилизация буенча килгән гражданнардан командалар туплау һәм аларны тиешле пунктка озату бүлекчәсе эшчәнлеге дә өйрәнелде. Аннары семинарда катнашучылар Саба аграр көллиятенә кузгалды. Биредә эвакуация мәсьәләләренә бәйле өйрәнүләр үтте. Эвакуацияләнүчеләр ролендә катнашучылар үзләре булды. Көллияттә эвакуация кабул итү пункты булдырылган иде. Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы баш идарәсенең бүлек җитәкчесе Наил Гариев эвакуация эшчәнлеген оештыруның һәр ягын яхшылап өйрәнүгә басым ясады. Күрсәтмә шөгыльләрдән соң Татарстан Республикасы министрлык кабинеты аппаратының икенче бүлек җитәкчесе мобилизация буенча җыенга йомгак ясады. Вчера работали в Тульчинском районе, сегодня работаем в Сабинском районе. Районом проведена вообще очень большая работа по подготовке к сборам, по обобщению опыта предыдущих главой района. Очень большие решения, хорошие решения приняты для того, чтобы можно было показать все мероприятия, проводимые на образцовом уровне. Я считаю, что здесь будут показаны образцовые решения, которые могут быть применены на территориях, на всей территории республики и обобщены и транслированы в будущем для других. Мобилизация буенча җыеннарда ил өчен мөһим мәсьәләләр хәл ителә һәм ул бары тик тыныч шартларда гына башкарылсын иде. 15 апрельдән алып бүгенге көнгә кадәр Иннополис шәһәрендә Казанда язгы марш дип аталган программа эшләде. Аның кысаларында бер атна дәвамында Мәскәүнең билгеле архитекторлары кул астында 75 Татарстан архитекторы һәм төзүчеләре Татарстан Республикасының 6 муниципаль районы өчен иҗтимагый киңлекләре үсеше концепциясын булдыруда катнашты. Воркшоп дип аталган бу чараны оештыручылар Марш Мәскәү архитекторы мәктәбе һәм Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе Наталья Фишман. Шушы көннәрдә әлеге программа кысаларында бер төркем архитекторлар Саба районы Мингәр авылы киңлекләрен өйрәнделәр. Быел иҗтимагый киңлекләр елында авыл кешесенә комфортлы ял зоналары оештыру, территорияләрне матурлау концепциясын эшләү пункты итеп Саба районы Мингәр авылы сайланды. Архитекторлар төркемен Поле дизайн проект төркеме җитәкчесе, архитектор-дизайнер Владимир Кузьмин җитәкләде. Алар Мингәр авылы тирәлекләрен өйрәнделәр. Эш фронты авылның эш урынында алып барылды. Көнбатыш ягындагы күлләр, Сабантуй җире һәм Манара зоналарында. Архитекторлар үзләре өчен кирәкле мәгълүматларны туплап, урыннарны алга таба эшләү өчен фотога төшерделәр, сызымнарын алдылар. Команда тьютер Владимир Кузьмин Мингәр авылы һәм аның тирәлекләре ымсындыргыч һәм кызыктыра торган һәм монда эшләрлек җирлек тә бар дип белдерде. Территория мне очень нравится. Здесь есть главное, что чрезвычайно важно для любой территории
И здесь это прям чувствуется. Здесь есть хозяин, причем как в буквальном смысле, так и в концептуальном смысле. Здесь есть некая воля, которая формирует эту территорию, которая ее пестует, питает. И, собственно, мы здесь именно потому, что этот человек, эти люди хотят, чтобы здесь что-то продолжало меняться. И я надеюсь, что коллектив замечательных архитекторов, с которыми мне честь работать, сделает несколько предложений, возможно, которые будут реализованы и еще добавят красоты в это чудесное место. А по сути могу сказать сразу, что то, что сейчас здесь уже делается, это заслуживает, практически восхищения, потому что все это делается явно для будущего, для того, чтобы в дальнейшем здесь, в этом месте, людям, которые здесь уже живут, которые будут жить впоследствии, было хорошо, интересно, комфортно, качественно. И самое главное, что это делается еще с учетом природной составляющей, с учетом того удивительного рельефа, который здесь есть, истории, традиций. И это замечательно, это захватывает, и хочется в этом участвовать. Мы это все соберем в некий условный анализ. После этого определим ключевые направления, по которым будем работать для каждого из 3 участков. Может быть, мы не будем делать все 3, а может быть, так получится, что будем. Это сейчас выясняется. И наметим очень четкую, внятную программу действий. Наш коллектив позволяет работать сразу над несколькими задачами. И я надеюсь, что нам будет что показать в конце этой недели работы на семинаре. Workshop билгеле бер проект өстендә эшләү дигәнне аңлата. Программа гамәли юнәлештә белем алуга корылган. Важность его прежде всего в 2 вещах. Для тех участников, которые собрались вот в этом большом коллективе, это возможность поработать вне рутины и повседневной деятельности, а отвлечься и проявить все свои порою скрытые или зажатые повседневностью творческие силы на конкретную задачу, получив при этом некий взгляд со стороны тех людей, которых сюда пригласили как руководителями этих мастерских. Эти люди все мои коллеги, потрясающие архитекторы, очень интересные, содержательные, так сказать, специалисты, многие из них педагоги, преподающие в архитектурных школах. И это, я думаю, что в любом случае позволит повысить квалификацию тех людей, которые участвуют в этих мастерских. А с другой стороны, замечательность, вообще очень качественность этого воркшопа в том, что существуют вот такие конкретные площадки. Эти площадки не абстрактные, не умозрительные, а совершенно конкретные, с очень точной постановкой задачи, которые ориентированы на реализацию. Вот это фантастика, потому что не секрет, что в нашей профессии вопросы качественной и адекватной реализации – это один из больных вопросов. Здесь есть такая перспектива. Узган елда да архитекторлар шушы программа кысаларында Саба районына килеп Байлар Сабасындагы елга һәм елга буен район үзәгендә яшәүчеләр өчен ял итү зонасы итеп эшләү концепциясын башкарып киткән иде. Бүгенге көндә анда алар проекты нигезендә эшләрдә алып барыла. Архитекторлар командасын узатып йөргән район башкарма комитеты җитәкчесе Раул Гасимов быел да бу эшләр дәвам итә диде. Программалар инде 2016 елда башланган иде. Узган ел ул парк һәм скверлар елы дип аталган булса, быел парклар, скверлар гына түгел, гомумән иҗтимагый киңлек бөтен авыл, шәһәр җирлекләрендә халыкка ял итә торган урыннарны киңәйтү, аларны матурлау, ял итү урыннары оештыру каралган. Узган ел бу бик киң таралды. Бу программа безнең республикабызда бит инде хәзер 2-3 ел ялгышмасам Наталья Фишман президентыбызның ярдәмчесе эшли, Мәскәүдән кайткан архитектор. Ул үзенең мөмкинлекләрен файдаланып, узган елда алып килгән иде республикага Мәскәүдән архитекторлар нәкъ шушы иҗтимагый киңлекләр буенча эшләүче.
Авылның иҗтимагый киңлекләрен уңайлы итү концепциясын архитекторлар Иннополис шәһәренә кайтып башкарырга тиеш иде. Һәм бүген Иннополиста әлеге проектларның презентациясе үтте. Быелгы воркшоп объектлар исемлегендә Саба белән бер рәттән тагын Югарыслан, Шүпрәле, Бөгелмә, Алабуга һәм Яшелүзән районнары бар. Проектлар 2017 ел дәвамында гамәлгә ашырылачак. 21 апрель көнне илебездә җирле үзидарә көне билгеләп үтелә. Шушы уңайдан без Шәмәрдән авыл җирлеге хезмәткәрләренең эшчәнлеге белән танышып кайттык. Җирле үзидарә көнен булдыру турындагы указны Россия Федерациясе президенты Владимир Путин 2012 елның 10 июнендә имзалады. Халык проблемаларын нәкъ менә үзидарә эшчеләре хәл итә. Алар башкарган эшләр бихисап. Аларның барысы да халыкның тормышын яхшыртуга, төбәк үсешенә юнәлдерелгән. Райондагы иң зур җирлекләрнең берсе Шәмәрдән авыл җирлеге белән 2000 елдан Айдар Гәрәев җитәкчелек итә. Биредә 2300 хуҗалык булып 6700 кеше яши. Җитәкче өчен вак-төяк эшләр юк. Ул һәр эшне дә контрольдә тотарга тырыша. Алда эшләр күп әле. Менә яңа зират буенча бик сорау бик күтәрелә безгә. Әсә дигәндә Шәмәрдән буенча 2 зират иде. Бу көндә тормышта шулай бара инде, кешелек тора, безнең тула. И проблема килеп чыга инде, зиратның тулуы белән яңасын ачырга. Ләкин үзегез белгәнчә, Шәмәрдән безнең урман эчендә утыра. Безнең границалары определены и арттыртып булмый. Нәрсәгә дигәндә, урман федеральный собственность, җирен табуы бик җиңел түгел. Менә без инде бер урынны караган идек. Шул эш буенча башларбыз дип торабыз инде. Шәмәрдән буенча инде 60 елларда гына безнең там бер 4-5 урам калып бара инде, асфальтировать итмәгән. Бөтен урамнар асфальтирован инде. Шәмәрдән буенча калып бара Шымаран 2, мичам башкарып бала инде. Кичә бер авыл безнең 2008-дән бирле кергән безгә. Шул авылда там менә юллар начар инде. Шул алар алда эшләнсә инде, бу якта социаль яктан халыкның күп эшләнгән булыр. Соңгы елларда күп көч куеп эшләнгән җиңү паркы Шәмәрдәннең йөзен бик нык үзгәртте, матурлады. Биредә бүген дә эшләр дәвам итә. Җиңү бәйрәменә әзерлектә бара. Мен уйлыйм инде Шәмәрдән 60 елларда бик күп Шәмәрдәндә күп эшләнде. Монда инде паркатур, паркол күренеш, ул халыкның теләге дип әйтәсе килә. Мәсәлән, киткән сүз инде бу без инде үз вакытында менә вокзал, яңа вокзал салганчы үзебезнең кичкенә памятник солдат тора иде, шуның алдында иде. Но вокзал салганда үзгәрешләр керде, паркның благоустройствосында. Шул вакытта инде без урын кичерергә уйлаган идек. Но теге урынның городок янында урынны бик халык яртып бетермәде. Теләкләр күп иде, ләкин менә теге самообложение программасы кермичә без аны эшли алмаган идек. Менә шул программа самообложение буенча башлангач, без референдумда шушы вопросы күтәргән идек. И шуннан соң бу эшләр безнең китте. 2 ел буе без менә бу парк буенча маташабыз. Бу елда әзрәк эшләр булыр дип көтелә инде. Уйлыйм инде, бу ел эшләндереп матурлап бетерә алсак, чигәндә утыртып, парктагы тагын тружинкам тылы, памятник куя алсак, афганцам, чеченцам куярга планлаштырабыз инде, детская площадка куярга планлаштырабыз. Шуны эшләп беткәч инде бу түгәрәкләнер дип торабыз инде. Муниципаль хезмәткәрләр күләмле эш башкаралар. Республика хөкүмәте йөкләгән эшләрне дә үтәргә, сайлаулар уздырырга, документлар әйләнешен күзәтергә һәм халыктан кергән сорауларга да ачыклык кертергә кирәк. Шәмәрдән авыл җирлегенә көн саен унлап кеше мөрәҗәгать итә. Халыкны бигрәк тә коммуналь хезмәтләр, юллар, эш урыннары турындагы сораулар борчый. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы урынбасары Раил Гыйлметдинов әлеге өлкәдә 15 ел эшли. Халык белән эшләү үзе бик авыр инде ул. Ну, барыбер монда сиңа халык килеп мәрәҗәгать иткәннән соң аңа булыш алсаң, үзеңә рәхәт булып китә инде. Безнең бит инде төп сәбәбебез халыкка нинди мөмкинлек бар булганда үзебезнең аларга яхшылык булсын, хезмәтебезне шуңа куябыз бит. Күбрәк безнең бик авыр вопрос фатир, иң беренче фатир инде, фатир сырылар, аннан соң юллар мәсьәләсе буенча. Хәзер ут освещениесе дип караңгы дигән Аллага шөкер, хәзер программа буенча бөтен уличное освещениелар рәтләнеп бетә буга инде. Бу елда программа килеп, менә Шәмәрдәннең уличное освещениесе 100% гел светодиодный энергосберегающий лампочкалар куелып бетәчәк. Онсы, ну, Шәмәрдән халкы нинди вопрослар булса да бөтенесе монда киләләр инде. Һәр җирлек бер-берсеннән аерылып тора. Кешеләрнең мөнәсәбәтләре дә төрлечә ди Раил Гыйлметдинов.
Халық саны бізде Шемерден шунысы, оның қатлаулы. Национальностар көп. Көп кіші шиттен келе. Әрбір кішінің өзінің характері бар. Әрбір кіші өзінің характерін көрсетесі келе. Міне олар бән ішлеу өпік ауыр енді. Әрбір кішіге өзінше ойырым келіп, оңнара керек шул халықна. Нәсе сыры ол. Қышқырған кішіге, еплеп кірі емішағы тіріптіге, қаушаған кішіге әзір бұлышып жеп бәріге тыршасың енді. Міне шулай бұла, міне мұндай бұлайтып бұлық бара, айда бұлайтып қарайбыз деп. Көп мәртебе илеріне кішілерінің едейбіз енді обход по хозяйственной теге. Міне шундай ауырлықлар болды, оларға бұлышып жеп бәріге тыршабыз енді. Міне отна сайын соцзащиталар бан, орган опеки попечительства шығабыз. Дындыларына гел милициялар бан еребіз жымғашын бәкінне. Шебіз бар енді теге yol yok. Шемерден ауыл жерлігінде ең ұзақ 24 ел ішлеушілерінің бірсі Венера Миннағалиева. 2006 елдан алар дәулет қызметкері болып есепленелер. 3 елдан 3 елға білімлерін көтерелер. Іш көлемі ортса да электрон қызметлер һәм документ әйләніші барсында тәртипләп алып барыға мүмкіндік бирә. Жерлер бойынша эшлейм, налоглар бойынша, налогларның учетын алып барабыз инде. Шул теге недаимщиклар белән эшлейбез. Аларны шақыртып, алар белән сөйләшеп. Аннары соң менә шушы безнең инде хәзер электронный по хозяйственной книга дигән әйбер бара. Шуның белән эшлейбез. Бүтән данныйларны шул электронный визе кертәбез менә. Элек бит инде ул кагазда гына барадыр, журналларга язадыр. Бүтән хуҗалыкның бүтән данныйларын шулар инде безнең электронный видта кирип бара. Венера Миннағалиева белән бер бүлмәдә эшләүче Марина Дмитриева да үз хезмәтен яратып һәм җиренә җиткереп башкара. Муниципаль хезмәттә күп нәрсәнең хезмәткәрләрнең әзерлек дәрәҗәсе хәл итә. Бу һөнәр бер урында таптануны яратмый, чөнки законнар, социаль-икътисади шартлар да үзгәреп тора. 21 апрельдә билгеләп үтелә торган җирле үзидарә көне исә алар хезмәтенең мөһимлеген тагын бер кат раслый. Хезмәтебез безнең җаваплы инде, үзенә күрә авырлыгы да бар. Менә безнең шушы хәзер бәйрәмебез үзебезнеке булды. Без шуңа бик сөенәбез. Шушы бәйрәм белән бергә эшләгән хезмәткәрләрне, үзебезнең хуҗабыз Айдар Наилевичны барысын да шушы бәйрәм белән котлыйсым килә. Сәламәтлек, эшләребездә уңышлар булсын инде һәр кайсыбызга да исән-сау булып, шушылай бер-беребезгә ярдәм итешеп, эшләп торырга язсын. Хезмәттәшләремә котлыйсы килә шу профессиональ бәйрәм белән. Оларга bütün изик тілектер тілеп, исәнің саулық, қой хәсрәт күрмеше, матур итеп яшәүләрен телим. Шәмәрдән авыл җирлегенең дәүләт хакимият органнары белән хезмәттәшлеге ярдәмендә күп эшләр башкарыла. Моңа исә кешеләрнең күңел тынычлыгы һәм киләчәк көнгә ышанышы бик нык бәйле. Республикабызда язгы мәрхәмәтлек атналыгы акциясе дәвам итә. Бу уңайдан безнең районыбызда да һәр көн диярлек күп төрле чаралар оештырыла. Безнең иҗат төркеме Икшермә авылындагы Тургай балалар приютындагы эшчәнлек белән танышып кайтты. Тулырак алдагы сюжетта. 27 бала тәрбияләнүче Тургай балалар приютында язгы мәрхәмәтлелек атнасы, игелекле эшләр эстафетасы акциясе һәр елдагыча зур оешканлык белән дәвам итә. Максаты матурлык, бер-береңә карата игътибарлык, рәхимлек барлыкка китерү. 17 апрельдән 25 апрельгә кадәр Тургай балалар приютында язгы мәрхәмәтлелек атнасы старт алды. Шул максаттан чыгып, без балалар белән берлектә иң беренче көн итеп янәшәдә яши ветераннар дип исемләнгән девиз астында әби бабайларны, тыл ветераннарын, сугыш ветераннарын, өлкәннәргә булышу йөзеннән аларга ярдәм итеп кайттык. Әлбәттә, безне ел дәвамында көтеп алган әби бабайлар һәрберсе дә шатланып, сөенеп каршы алдылар. Чөнки Тургай волонтеры исеме астында безнең вакытлыча тәрбияләнүче балалардан төзелгән отрядыбыз һәр даим ел дәвамында аларга ярдәм итеп тора. Шушы атна дәвамында безнең библиотекабызга экскурсия ясалды. Анда үзебезнең районыбызның авторы булган Тәлгать Нәҗмиевнең Яшә Саба йорт дип исемләнгән китабы белән танышу уздырылды. Һәм балалар үзләренең фикерләрен төгәл итеп, матур итеп җиткерделәр.
Приютта иң кечкенә балаларга да изге эшләрнең ни икәнлеге һәрвакыт аңлатылып тора. Бу темага үзләренчә рәсем ясарга да ярата алар. Бөтенрәсәй донорлар Татарстан һәм спорт көнендә биредә бик кызыклы үткән. План нигезендә экология, китап, бердәмлек көнендә уздырырга ниятлиләр. Мәрхәмәтлелек, яхшылык турындагы әңгәмәгә дә балалар бик теләп кушыла. Ландыш, яхшы кеше начар кешедән нәрсәсе белән аерыла? Яхшы кеше яхшылык эшли, начар кеше киресенчә эшли. Менә ул яхшылык кеше ул менә кешеләргә булыша, анда идәннәр җуалар. Яхшылык ул дусларга булышырга, дуслашу, булышу. Менә яхшылык атналыгында сез ниләр эшләдегез? Бабаларга әбиләргә булыштык, изәләрне җудык, чүпләрне җыйдык, карт чыштарттык. Апаларга булыштык иде приют-тургайда. Доброта – это хорошие поступки. Это человек, который совершает всегда хорошие дела, старается помочь в трудную минуту, никогда не матерится, не сквернословит, всегда старается всем помочь. Вот на последние дни мы тоже помогали ветеранам, ходили, пожилым людям, которые участвовали в Великой Отечественной войне. Старались им помочь, спрашивали, как у них дела, как у них все проходит. Им убирались у них и помогали им. Но хорошие это не только это. Мы должны помогать и младшим, и старшим, думать всегда о них, никогда не поднимать руку и всегда делать все. Акциянең төп тәрбияви чарасы шушы авылда яшәүче һәм ярдәмгә мохтаҗ Бөек Ватан сугышы ветераннарына булышу. Флюра апа белән Камил абый Бекбаевларда балалар еш була. Бүген дә балалар өлкәннәрнең көндәлек эшен җиңеләйтергә килде. Еш киләләр. Флюра апа, сез ниләр әйтер идегез? Киләләр, булышалар, рәхмәт аларга. Шул инде. Балалар бик матурлар. Бурышып кына торалар. Гөлбикә апа белән Нурислам абый Фархуллиннарда балалар симәнә бәрәңгесен тутыру, гөлләргә су сибү, үй җыештыру эшләре белән мәшгуль булды. Егетләр кышын кар кыри, җәен бакча эшләрендә булышалар икән. Приют ачылганнан бирле, приют эшли башлаганнан бирле приют балалары безгә килеп эшкә дә булышалар. Концертлар да куеп китәләр. Бабай белән бергә бабайны фотога төшереп, матур итеп, рамнарга куеп истәлеккә аны да ясап китерәләр. Тегеп тә китерәләр, сувенирлар ясап, бәйләп тә китерәләр. Рәхмәтебез бик зур балам. Менә шул аларга рәхмәтебезне җиткерсәгез ия. Исән сау булып, бәхет тәүфиклы булып үссеннәр. Җитәкчеләренә дә, алар белән килгән тәрбиячеләргә дә бик зур рәхмәтлебез. Кадетларда килә, кыш буе билгеле бер көнне килеп, кар көрәп китәләр. Чакырмасак та киләләр барсы да. Без инде бер бабай 92-дә, миңа 89. Күп бит инде. Нурислам абый, менә эш рәтен белеп эшлиме егетләр? Белеп, алар килгәсеннән эшкәлеп килгәндә кырыкларын ниләрен тотып киләләр инде. Эшләргә килгәч, кайсы нишәтик дип сорыйлар да, бер күн күрсәтеп бирсәм, жалт итеп эшләп куялар, әйтеп, бу молодец егетләргә. Инде ярар бүтән не yok тағы. Қар жауғас бізге қарлар көбірек жауғымызын қапқатыпларына нелеріне. Та келірсе әлі өз ауыз жіберсең, бұраннан соң та келіп жетелер аға. Ішлейлер, келелер, ярдам көрсетелер, рахмет алар ой.
Эш сөярләр акция кысаларында чисталык өмәләрен уздыруны да күз алдында тота. Язгы мәрхәмәтлелек атнасы кысаларында өлкән буын үзе дә ата-ана назыннан мәхрүм булган ятим балаларга михрбанлык күрсәтсен иде. Яхшылык, изге эшләрне сөйгән кешене ил сөяр диләр бит. Узган атна ахырында чираттагы вакансиялар ярминкәсе булып узды. Ярминкәгә эшсезлек буенча исәптә торучылар белән бер рәттән Саба аграр көллияте студентлары да чакырылган иде. Бүгенге көндә районыбызда 195 эшсез кеше учетта тора. Соңгы тапкыр үткәрелгән ярминкәгә караганда бу сан кимегән. Эшсезләр арасында урта яшьтәгеләр күпчелекне тәшкил итә. Әлеге исемлектә төрле сәбәпләр аркасында эштән китүчеләр дә, кыскартылуга эләгүчеләр дә бар. Ярминкәдә районның 11 оешмасы катнашты. Шулар арасында укыту системасына, җитештерү өлкәсенә эшчеләр җитешми. Ярминкәгә Казаннан яңа оешма вәкилләре һәм 4 уку йорты килгән иде. Котельня операторына 4-нче разрядлы шәхси каравылчы, кранчы ярдәмчесе, тракторчы һөнәренә укыту планлаштырыла. Быел 33 кеше укытылган инде. Эш белән тәэмин итү үзәгендә учетта торучыларга кирәк булган һөнәрләргә укыту дәүләт тарафыннан бушка башкарыла. Халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә бизнес планнарга бәя бирү буенча эксперт советының утырышы узды. Комиссия 5 кешенең бизнес планын карады. Булар корпуслы мебель җыю буенча Айнас Мансуров, электромонтаж өлкәсендә хезмәт күрсәтү буенча Фәрит Хафизов, ремонт һәм төзекләндерү буенча Илфат Шәмсетдинов, музыкаль күңел ачу юнәлешендәге эшчәнлек буенча Идус Әхмәтгалиев, автомобильләрне төзекләндерү һәм диагностикалау буенча Илнар Әхмәтҗанов. Комиссия аларның эшләрен карап, уңай бәя бирде һәм дәүләт тарафыннан финанс ярдәме күрсәтергә дигән карарга килде. Республикабызда чисталык 2 айлыгы дәвам итә. Районыбызның баш экологы Ришат Билалов 2 айлык дәвамында башкарасы эшләр белән таныштырды һәм райондашларны да өмәләрдә актив катнашырга чакырды. Үзебезнең район тарафыннан, башкарма комитеты тарафыннан безнең 298 номерлы карар чыкты инде. 1 апрельдән 31 май кирип, чисталык 2 айлыгы дип инде. Бу чисталык 2 айлыгы дип без нәрсәне күз алдына китерәбез инде. Чынлап та менә үзебезнең кордан инде бушаган җирләрдә кар эреп бетә, безнең әзме күпме пычраклаша, һәрбере безнең анда корган үлән, пишән калдыклары, салам калдыклары, инде булмаса пластмасс шешә монда шундый калдыклар күренә, шушы калдыклардан арыну өчен инде бу елда игълан ителә торган 2 айлык игълан ителә инде. Инде мин сорар идем, үзебезнең менә шушы бөтен яшәгән җирлегебездә, бөтен оешма предприятиеләрдән, авыл советы башлыкларыннан, аннар инде үзебезнең кеше һәм урта эшмәкәрлекләрдән үзләренең булган территорияләрен әйбәтләп җыештырып куеп, матур гына шушы матур табигатьтә исән-сау әйбәт кенә яшәүләрен 2016 елдагы шушы су кырыйларын саклау зонасы елы булган иде. Хәзер инде быел шушы иҗтимагый экология һәм иҗтимагый кинлекләр елы. Нәрсә дип әйтәм, инде ел сайын хәзер шушы экологиягә бәйләп безнең еллар игълан итәләр. Шуның нигезендә инде безнең үзебез яши торган тирә-як мөхит ел сайын чистарырга, матурланырга тиеш була инде. Без барыбыздагы шушы безнең республикабыз кабул иткән елны матур гына итеп башлап, һәм шу матур гына итеп төгәлләргә язсын иде инде. Инде безнең икенче атнага шушы вертолет белән очып, тирә-юнебездәге пычраклыкларны, чисталыкларны карау вакыты да була. Инде шунлык белән безнең менә 22 апрельдә өмә бит инде, шул өмәдән файдаланып, үзебезнең булган бөтен күренгән тирә-юнебездәге пычракны җыештырып, инде без республикабыз җитәкчелеген матур гына каршы алсак әйбәт булыр иде. Темабызны дәвам итеп, 22 апрель шимбә көнне районда өмәләр уза. Өмәләрдә оешма предприятие биләмәләрен, яшәү урыннарыбызны чистартыйк, тәртипкә китерик. Авылларда яшәүчеләр дә өмәләрдә актив катнашсын. Йорт тирәләрен чүп-чар, көн күреш калдыкларыннан чистартуда һәм яшәгән җиребезне матурлауда үз өлешебезне кертик. Авыл кешесе яз җитүен көтеп ала, аны эштә, мәшәкатьтә куркытмый. Уңган хуҗабикәләр иртә язда ук чеби алу хәстәрен күрә. Алдагы сюжетыбыз реклама хокукында Тимершык инкубаторында әзерләнде. Тимершык инкубаторы 15 ел инде Саба һәм күрше тирә районнар өчен чеби казны мулдан сата. Бүгенге көндә инкубатор эше шаулап гөрләп тора. Халыкка йомыркадан чыккан гына һәм зуррак чебиләр тәкъдим ителә. Коп 500 токымлы чебиләрнең чыгышы ук быел яхшы булды ди район кулланучылар җәмгыяте рәисе Шәүкәт Гайнетдинов. Быел үзгә икенче җирдән коп 500 маркалы дип әйтәт сөмкәләр чебиләр йомыркалар кайтып салдык. Олар кайта основной Франциядән, Ирактан ук
шығу проценті да бегебет 80% тәшкил ите. И быйыл узган жылга караганда ничектир шебилер тирирээк кебек көрүнө. Осырады шыққанда бала туганда бала кышкырып жылап жиберген кебек, булар уже табыш бере ишсырады жүгүрүп ашый башлайлар. Шуңа көрө быйыл узган жылга караганда шунысы көңүлсүзүрөөк, погода туры келмей. Ел сайын обязательно шеби сатқан күні я буран була, я жил була, я салқын була. Мына быйыл инде яз ирте келе дистерде соңа калып келе. Халық, наверное, все-таки үскенге көбірек ихтибар ете башлады. Мен айтасым келе инде әлле жалқауландылар, әлле байып кеттілер. Элек біздің әнилер инде кішкенеден инде шу кішкене шебине шираттырып, алып, үстеріп, шуны үстеріп, ашап үскен балалар бит инде біз халық инде наоборот хәзер бір айдан соң аярымны алып үстеріп суя тұрған болды инде. Шуңа көрә март-апрель айларында біз уже үстеруге көштік. Біздің үстеру цехлары эшләнде былтыр. И біздің 11 майда шығартырған бола линдовский порода қаз бәпкәсе. И біз 4-ші партияты быйыл 2 түрлі үрдәк салырбыз деп планлаштырып тұрабыз. Шушан белән сезон пока нормально башланды деп әйтәс келе. Комбикормалар Глазовскийда, Казанскийда кайтарттык, 2 төрлесе дә сатуда бар. Шибиләрнең бәясе дә төрлечә. Яңа чыккан шибиләргә бәя бер төрле булса, көн исәбенә бәйле рәвештә ул үсә бара. 16 көнлек шибиләр безнең 90 сум иде. Суточный шибиләр безнең 55 сум. Без аны 5 көнгә хәтле бәяләрен күтәрмибез, ашатабыз, ширтәбез, и 5 көннән соң көн сайын 3 сумга артып бара инде. Булар менә күнгә мен әйтәсем келә инде 10-12 меңлек комбикорм ашыйлар. Икенче партиясы менә кичәрәге эш капчыктан башлана, көн сайын артып бара. Менә көн сайын шундый процесс. Яңа чыккан шибиләрне тәрбияләү бик тә мәшәкатьле. Вакытында дөрес итеп ашату һәм даруларны тиешле тәртиптә бирү дә кирәк. Бүгенге көндә 2 көн сутка нәк кеше бала кебек без аларга әзгенә глюкоза бирәбез. Bu şeker деген söz indi. Әзгенә аспирин бирелә суга кушылып. Бу канны сыйклап җибәрә. 3нче көнгә инде без аңа әзгенә марганцовка ясап су ишертәбез. 7 көннән соң тагын шушыны кабатлыйбыз. Шулай итеп нормаль процесска кирип китәләр. Самый главный алып кайтканнан кеше ала шебин аладан комбикормасын алмый. Комбикорма анда составында бүтән шушы матдәләр кушылган. Кальцийлар, бүтән төрле матдәләр бүтәнсе кушылган. Шуңа күрә мин сорарым алган кеше күпкә түзгәнне әзгенәне түзеп шушы комбикорм белән башта ашатып җибәрә кирәк. Шул атта инде шебиләр ныграк, матуррак булып үсәләр. Соңгы елларда хөкүмәт тә шәхси хуҗалыкларда мал-туар асраучыларга субсидия бирә башлады. Быел кышкырт алучылар да субсидияга исәп тота ала. Безнең рәхмәт команда правительствобызга быел постановление чыгачак. Шушы арада кабинет министрларының шибиләргә субсидия булачак. Бер шибигә 50-дән алып 100гә хәтле алган кешегә субсидия 30 сум, бер бройлер шибигә, казга, күркәгә 100 сум. Моның өчен безнең бүтән документлар былтыр әзгенә проблема булды. Безнең устав белән без аны үзгәрттек. Быел бүтән документларны да бирәбез. И бу авыл советлары аша былтыргы кебек субсидия булачак. Быел суммасы узган елга караганда күбрәк дип фаразлыйбыз. Шуңа күрә халыкта паника булырга тиеш түгел. Документтан алып кайтып авыл советка сдаватса, субсидия кайтачак. Шулай бер каз бәпкәсе белән бер бройлер шибинең ярты бәягә алып була дигән сүз. Тимершик инкубаторында хәзер эшнең иң кызу вакыты. Авыл халкы кышкыртсыз калмасын һәм теләгән һәркемгә җитәрлек булсын өчен бар тырышлыкларын куялар. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Сабаду кынары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.
победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Не теряйте нас там, где ездят машины. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Татарстан тынычлык һәм татулык җире. Биредә моңлы җырлар бер юлы йөзләгән телдә яңгырый. Без 1000 еллык дуслыкны кадерләп саклыйбыз. 22 апрель, Казан. Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең съезды. Төрле культуралар диалогының кыйммәтле тәҗрибәсе. Республика халыклары традицияләренең кабатланмас мозаикасы. Татарстан безнең уртак йортыбыз. Федеральное агентство лесного хозяйства и авиалесоохрана предупреждают: соблюдайте правила безопасного поведения в лесу. Берегите лес. Обнаружили пожар? Звоните 8 800 194 200. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту.